Барыгызга да сәлам. Сез Мәйдан телеканалында лайыклы хит тапшыруын карыйсыз. Бирдә без бары тик лайыклы хитларны гына тыңлыйбыз, ә сез алар арасыннан иң яхшысын сайлыйсыз. 1 сәгать дәвамында сезнең белән мин Илгиз Шәкүров булырмын. Календарда октябрь, көзнең 2нче аенда ваклый башладык. Димәк, лайыклы хитка да яңа катнашучылар килде. Бүгенге тапшыруда аларның һәрберсе белән якыннан танышырбыз. Үзегезгә ошаган җырлар өчен тавыш бирү мөмкинлеге турында да онытмагыз. Фикерләрне Мәйдан телеканалының ВКонтактедагы рәсми төркемендә кабул итәбез. Аралашуыбыз мавыктыргыч булсын өчен гадәттәгечә аерым бер темага сөйләшеп алырбыз. Октябрь аенда бөтен дөньяда укытучылар көне билгеләп үтелә. Ничә генә яшьтә кем генә булсак та, һәр кешенең тормышы укытучы белән тыгыз бәйләнгән. Нәкъ менә шушы һөнәрияләре безне зур тормыш юлына озата, канатлар куя. Ә җырчыларны җырчы иткән кешеләр кемнәр ул? Алар үз укытучыларын ничек искә ала? Без барысын да белештек һәм хәзер сезгә дә сөйләячәкбез. Хит-парадны башлап җибәрүче Энҗи Егорова мәктәптә дә, университетта да яратып укыган. Шуңа күрә дә ул үз укытучыларын яратып искә ала. Бары тик университеттагы бер укытучының гына дәресләре аның өчен кызык булмаган. Кайсыдыр укытучыны аерып әйтү кыен, әмма татар теле укытучылары минем күңелемә аеруча якын була иде. Алар белән уртак телне тиз һәм җиңел таба идем. Дәресләр дә һәрвакыт кызыклы булды дип уртаклашты Энҗи. Башкаручы кайбер укытучылары белән әле дә элемтәдә икән. Аларны туган көннәре, бәйрәмнәр белән котлый. Энҗи Егорова фикеренчә, укытучы һөнәрен йөрәк кушуы буенча сайларга кирәк һәм бу һөнәрияләренә һәрвакыт зур хөрмәт булырга тиеш. Шақа қайтам ойларымда, туып өскен ғазиз йортыма, дәшер кебек иртән назлап әнекәй, уян балам шәең суына. Күңелем минем, йөрәгем минем, бик сагына сезне, сагына. Тик бер күрер идем, кайтып килер идем, шаулап үскән имән янына. Яшел ширәм буйлап йөгерәмен, төшләремдә ишек алдында, капка ачылыр да кайтыр әтекәй, кушып алыр җылы куйнына. Күңелем минем, йөрәгем минем, бик сагына сезне, сагына. Тик бер күрер идем, кайтып килер идем, шаулап үскән имән янына. Ağlamның инеш буйларына илтә иде сукмак, шундый тар гына. Ялан тепи, атлап алачагым, йөгерә терегеме каршыма. Күңелем минем, йөрәгем минем, бик сагына сезне, сагына. Тик бер күрер идем, кайтып килер идем,
Сез яраткан җырлы гаилә Зинира һәм Ризат Рамазановлар октябрь аенда да лаеклы хитта катнашуын дәвам итә. Бу юлы алар «Уйладым» дип аталган җырларына төшерелгән клипны тәкъдим итә. Ризат Соба районының Шыкшы урта мәктәбендә, ә Зинира Башкортстанның Караидел районы Хәлил мәктәбендә укыган. Алар икесе дә мөгаллимнәрен зур хөрмәт белән искә ала. Сүз уңаеннан Зинираның әнисе дә укытучы, ул башлангыч сыйныфларны укыта икән. Ризат Рамазанов укытучылар белән бәйле бер кызыклы тарихны да искә алды. Мин мәктәпкә иртә килә идем. Ул вакытта телефоннар сирәк кешедә генә бар. Берсендә завучлар бүлмәсенең ачкычын алдым да Алия исемле мәктәпкә яңа гына эшкә кайткан укытучы яшәгән өйгә шалтыраттым. Ул бер әбидә яши иде. Имеш мин «Кто хочет стать миллионером» тапшыруыннан һәм аны шунда катнашырга чакырам. Ләкин укытучы тавышымнан мине бик тиз танып алды. Шуннан соң линейкада бераз эләккән иде үземә дип хатирәләргә бирелде Ризат Рамазанов. Yanımda kalmadın, gökten yıldız atılganda yenəşəmdə bulmadın. Uyladım şıl uyladım, senin hakta uyladım. Ey türümdə duş sayrasa bəxtime yuradım. Uyladım şıl uyladım, senin hakta uyladım. Ey türümdə duş sayrasa bəxtime yuradım. Min köktenden anladım, işiteli yarım itip min bitsini sayladım. Uyladım şıl uyladım, senin hakta uyladım. Ey türünde kış sayrasa bəxtime yuradım. Uyladım şıl uyladım, senin hakta uyladım. Ey türünde kış sayrasa bəxtime yuradım. Хит-парадыбызның чираттагы катнашучысы Анастасия Макарова. Татарстанның ат казанган артисты безнең хит-парадта үзенең өр яңа җырын һәм клибын тәкъдим итә. Анастасия безгә үзенең татар теле укытучысы Дония Ноил кызы Хәсәнова турында сөйләде. Нәкъ менә ул җырчы кызда кечкенәдән татар теленә мәхәббәт тәрбияләгән, аны татарча сөйләшергә, җырларга өйрәткән. Анастасия укытучысы белән хәзер дә элемтәдә икән. Форсаттан файдаланып, ул аңа зур сәламнәрен дә җиткерде. Мин аның сезнең каналны карарга яратканын яхшы беләм, ди Анастасия. Укытучы һөнәре иң мөһим, җаваплы һәм катлаулы хезмәт. Рәхмәт аларга дип бәйрәм белән котлады барлык мөгаллимнәрне дә башкаручы.
Yoluna almakşan Mucize diyersin egersin Yüreğin davalın anlasan Yaşlar yaşasın canında Tutkular kalsın yarında Bu şehirde yaşamın hakkında Ninezer varına Üzenler rencimez duranlar Şakıya dalarga dobunlar Bir şulay dünyadan yaradır Jiyanda yanadan kovana Yaşına yaşasın canında Tutkular kalsın yarına Bu şehirde yaşamın hakkına Ninezer varına Yaşasın canında Tutkular kalsın yarında Bu şehirde yaşamın hakkına Ninezer Bu şehirde yaşamın hakkına Ninezer varına Укытучы дигәндә беренче чиратта әнием күз алдына килә дип сүзен башлады Азат Фазлыев. Җырчының әнисе озак еллар мәктәптә математика һәм физика фәннәрен укыткан. Мәктәп директоры булып эшләгән. Әнием мәктәп директоры булса да, миңа карата бик таләпчән иде. Бернинди ташлама булмады ди җырчы. Белеме буенча Азат үзе дә укытучы. Шулай ук Алсу Фазлыева да укытучы һөнәрен үзләштергән. Мөгаллимнәрне бик еш искә алам. Мин аларга бик рәхмәтле дип сөйләде Азат. Җырчы фикеренчә, дөньядагы ике иң кирәкле һөнәр – укытучы һәм табиб. Аларга карата зур хөрмәт булырга тиеш. Элек без укытучылардан куркып тора идек, хәзер исә укытучылар балалардан курка. Булай булырга тиеш түгел. Бәяли белсәк иде үзләрен, диде Азат Фазлыев. Әйтелмичә калган сүзләрем бар Килә минем сине күрәсем Күрешик дисәм, хәл белешик дисәм Кирәк түгел инде диясең Яннарыңа да чакырмыйсың Онытырга да ирек бирмисең Исем китә шуңа, мөмкин микән сиңа Әйтсәң иде бары дөресен Яннарыңа да чакырмыйсың Онытырга да ирек бирмисең Исем китә шуңа, мөмкин
yulap durasın Uzasını belip kütüp yürgen kebek Yollarımda ışırap koyasın Yanlarına da şakırmıysın Unuturga da irik birmiysen İsem ki de şunla mümkün iken sina Eytsen gidip bana dersin Yanlarına da şakırmıysın Unuturga da irik birmiysen İsem ki de şunla mümkün iken sina Eytsen gidip bana dersin Süyüğünme elle süymevünme Nersesin bu senin gönülde Hiç de bulmay anlap Bir ele bir cevap Elle bilmeysin mi özünü de Yanlarına da şakırmıysın Unuturga da irik birmiysen İsem ki de şunla mümkün iken sina Eytsen gidip bana dersin Yanlarına da şakırmıysın Unuturga da irik birmiysen İsem ki de şunla mümkün iken sina Eytsen gidip bana dersin İsem ki de şunla mümkün iken sina Eytsen gidip bana dersin Лейсен Ветрова укытучылар гаиләсендә туып үскән. Әтисе Бөек Ватан сугышында катнашып кайтканнан соң балаларга мәктәптә татар телен укыткан, физик культура дәресләрен биргән. Әнисе дә 40 ел мәктәптә укытучы булып эшләгән. Лейсен үзе дә һөнәре буенча укытучы, тормыш иптәше дә, абыйлары да мөгаллимнәр. Шундый нәселдән булуым белән бик горурланам. Үз укытучыларым белән әле дә элемтәдә торабыз, алар исән-сау. 4 бала әнисе буларак сорауларым туса, мөрәҗәгать итәр кешеләрем күп дип сөйләде Лейсен Ветрова. Лейсен Ветрова фикеренчә, хәзер укытучыларга карата таләпләр бик зур. Алар һәр вакыт яңалык артыннан куып яши. Өйдә бер бала белән иеш эшләгәндә дә кыен. Ә укытучылар класста дистәләгән балага белем бирә. Шуны онытмасак иде дип белдерде башкаручы. Куркытмыйлар мине давыллар Усалы җилләр көзгө салкыннар Жылытырдай сыры күзләрдә Йөрәгемдә дирли ялкыннар Сулыйм, сөям, көям, уйланам Яшим җирдә мин бик бәхетле Миңа биргәнгә язмышыма мең-мең рәхмәтле Сулыйм, сөям, көям, уйланам Яшим җирдә мин бик бәхетле Шундый бәхет миңа биргәнгә язмышыма мең-мең рәхмәтле Китми юк бар сүзләргә Атлыйм үзем солган юлларда Абынсам да, адашсам да мин Бер кайчанда инде югалмам Сулыйм, сөям, көям, уйланам
Аны тормыш юлына Ғырур атла алға барырмын Сулыйм, сөйем, күйем, уйланам Яшим жердә мин бик бәхетле Шуныдый бәхет миңа биргәнгә Язмышыма мең-мең рәхмәтле Сулыйм, сөйем, күйем, уйланам Яшим жердә мин бик бәхетле Шуныдый бәхет миңа биргәнгә Язмышыма мең-мең рәхмәтле Октябрь айында хит-парадка Роман Плеханов килеп кушыла. Укытучы дигәч, башкаручы үзен музыка дөньясына алып килгән остазларын искә алды. Кечкенә малайда җырга сәләтне балалар бакчасындагы тәрбиячесе сизеп ала. Аннары Роман музыка мәктәбендә укый башлый. Анда ул академик музыка белән таныша. Параллель рәвештә эстрада вокалы дәресләренә дә йөри. Югары белемне исә башкаручы Казан дәүләт консерваториясендә ала. Остазларым белән без хәзер дә элемтәдә. Алар минем иҗатымны күзәтеп баралар. Минем концертларыма киләләр. Һәрберсенә бик рәхмәтлемен. Алар миңа бу тормышта юл күрсәтүчләр дип уртаклашты Роман. Хәзер инде Роман Плеханов үзе вокал укытучысы. Безнең хит-парадта ул "Җитәр вакыт" дип аталган җырына төшерелгән клип белән катнаша. Карыйбыз. Җитәр вакыт яшәү башка булыр Караңгыны куар яктылык Ни булса да булсын дөньясыннан Югалмасын гына яхшылык Җитәр вакыт яратулар аша Безмәләрбез тормыш үренә Җитәр вакыт дәвалардан куркып Бер адымда артка чигенмә Җитәр вакыт безнең уллар инде Бөркет булып очар оядан Ул чактадан бүгенгә кебек Bu dünyanı sıyıp duyalmam Җитәр вакыт яратулар аша Безмәләрбез тормыш үренә Җитәр вакыт дәвалардан куркып Бер адымда артка чигенмә Вакыт ерагайыр бездән Бу елларның салкын сереме Үз юлымнан алга таба атылыйм Җилгә каршы куеп йөземне Җитәр вакыт яратулар аша Безмәләрбез тормыш үренә Җитәр вакыт дәвалардан куркып Бер адымда артка чигенмә
Хит парадының башка катнашучыларыннан айырмалы буларак Наилә Славина үз укытучылары белән тыгыз элемтәдә. Ул алар белән көн сайын диярлек мәктәптә күрешә, алардан яңа белемнәр туплый. Укытучыларым бик күп, аларның барысын да бик яратам. Кемнедер аерып әйтәсем килми ди Наилә һәм һәр укытучысына рәхмәтен җиткерә. Сүз уңаеннан Наиләнең әнисе дә укытучы икән, ул сәламәтлек мөмкинлекләре шикле балалар белән эшли. Октябрь айында Наилә Славина лайыклы хитта үзенең яңа җыры һәм клибы белән катнаша. Хәзер аны сезгә дә тәкъдим итәбез. Игътибар экранга. Siz әйтәсез, ашыкма дип, һәр нәрсәнең үзмәле. Яшь күңелгә тормыш шаукымын аңларга иртәле. Анда балачакта биргән сүзләрен олылар сизми яшәү ямен. Сез Мәйдан телеканалында лайыклы хит тапшыруын карыйсыз. Гадәттәгечә хит парад катнашучыларын үзебезнең студиягә кунакка чакыруыбызны дәвам итәбез. Каршы алыгыз, Самат Нәбиуллин. Сәламлибез сине, Самат. Сәламегез, исәннәрмесез, хөрмәтле Мәйдан каналының караучы тамашачыларыбыз. Самат, синең белән әле менә җәй дәвамында гына шушы студиядә очрашып, иҗади планнар, яңалыклар турында сөйләшкән идек. Бүген нинди хәбәрләр белән килдең безгә? Гомумән, яңа сезон ничек башланып китте синең өчен? Сезон Аллага шөкер, әйбәт кенә мощно башладык дип әйтәм инде. Концертлар, яңа гастрольләр, менә яңа клип төшердек, җәй буе төшердек, эшләдек. Бүген ул әзер. Һәм инде Мәйдан каналы аша халыкка тапшырабыз Алла бирсә.
Һәм дә ноябрь аенда шулай ук беренче сольный концерт бирергә дә планнар бар. Эшлибез алга таба. Яхшы шулай булсын. Һәм инде менә яңа клип дип әйтеп киттең, әйме, һәм ул клип әниләргә багышланган. Гомумән синең иҗатыңда шундый сирәк очрый торган темалар дип әйтер идем мин, дөнья матурлыгы турында, менә хәзер әниләр турында да бит инде бөтен кеше җырламый һәм андый җырларны гадәттә ротациягә бирмиләр. Менә син шул ягың белән аерылып торасың, гомумән ничек сайлыйсың җырларны? Бу ничектер минем ички халәтем, менә ничек күңел, ничек сизә, җырның сүзләрен, көйгәннәр шулай тырышабыз инде. Чыннан да менә эстрада бит бик күп романтик җырчылар, мәхәббәт турында җырлыйлар. Менә мин үземне ниндидер ылы мәхәббәт хисе турында җырлыйм дип әйтә алмыйм. Чөнки миндә әниләргә карата мәхәббәт, тормышка карата мәхәббәт, балаларга карата мәхәббәт, дөньяга карата мәхәббәт. Менә мин шундый темалар алам. Һәм бүгенге көндә менә нинди тормышта без яшибез, менә бик актуаль темаларга менә шул җырларны сөйләргә тырышабыз. Димәк, күңелеңә нәрсә якын, җырларыңда да шул. Әлбәттә, ничек миңа керә, ничек миннән чыга, менә шуны халыкка таратырга тырышам. Самат, без бүген тапшыруда укытучылар турында сөйләшәбез, чөнки без бит инде октябрь ахырында барлык мөгаллимнәрне аларның һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Менә укытучы дигәч, синең күз алдыңа кем килеп баса һәм гомумән бүген искә алыйк әле укытучыларны, менә Самат Нәбиуллин иткән шәхесләрне дип әйтик. Гомумән мәктәп темасына калганда инде шуны әйтәсем килә, ниндидер аерым бер укытучыны айырасы килми бердә. Чөнки менә бүгенге көндә менә шунда басып торуыма, шәхес кебек булуыма барлык укытучыларым үзләрен кертеп дип саныйм инде. Һәм менә шундый бер фикер йөртәм. Элекке үзебездә мәктәптә укыганда бит уйлыйсың, качан бу мәктәп бетә инде, туйдырып бетерә бит инде ул дип инде. Үзем малай да мәктәптә укый бит инде. Һәм менә шул уйлап куям, менә иң мәшәкатьсез, иң рәхәт вакыт ул мәктәптә укыган вакыт булгандыр. Мин дә күбесенчә бик укымадым дип тә әйтәм, чөнки бик күп культурный ниләрдә җиргәч, төрле чараларда җиргәч. Дәресләр күп калган. Дәресләр күп калып барды инде. Һәм дә ләкин менә шуны бер искәртеп әйтәсем килә. Мин бит гомумән гаиләдә ашарга пешерә бик яратам. Һәм безнең тарих укытучысы бар иде. Ул безгә һәр дәрес алдыннан ниндидер бер аш, бер нәрсәнең рецептын бирә иде. Һәм шуннан алып инде без өйгә кайтып пешереп карыйбыз, әни белән, әби белән, һәм икенче дәрескә килгәндә сөйлибез. Ничек булган инде, ничек пешкәнен. Менә шул тарих дәресләре бик истә калды. Һәм гомумән тарих дәресләрен үзем бик яратам. Һәм инде югары уку йортына кергәндә дә тарих дәресе буенча имтиханнар биргән идем. Гомумән инде укучыларга бүген бик зур рәхмәтне белдерәсем килә. Ихтирамлы булабыз аларга. Бик зур рәхмәт. Әйе, Самат, үзеңә рәхмәт безнең студиябызга килүең өчен һәм инде уңышлар телибез. Сезгә уңышлар, бик зур рәхмәт. Мәйдан белән бергә булыйк, бердәмлектә яшик. Бик зур рәхмәт. Җанга рәхәт булып куя, тавышыңны ишетсәм, иң якын кешем син әни, син җирдәге фәрештәм, иң кадерле ниләргә, кадерлем диеп дәшик, тагын бик күп еллар әле, әниле булып яшик, әниле булып яшик. Син өйрәткән дугаларны йөрәк түрендә йөртәм, теләкләрем теләп сиңа кабатлыйм һәр көн иртән. Иң кадерле ниләргә, кадерлем диеп дәшик, тагын бик күп еллар әле, әниле булып яшик, әниле булып яшик. Әни, жылы безнең өебез, без сиңа гомер буена рәхмәтле һәр беребез. Кадерле ниләргә, кадерлем диеп
еллар әле әниле булып яши, әниле булып яши. Ин кадерле әниләргә кадерлем диеп бәши, тагын бик күп еллар әле әниле булып яши, әниле булып яши, әниле булып яши. Динара Сәйдбатталова Казан шәһәренең 110-нчы урта мәктәбендә белем алган. Укырга бик яратмый идем, әмма яхшы укыдым. Безнең класс бик шаян һәм шук иде. Ничек шулай бергә туры килгәнбездер без дип хатирәләрен яңартты башкаручы. Барлык укытучыларны да яраттык, әмма аеруча яратканы татар теле укытучыбыз Резида Саттаровна булды. Ничек кенә шаян булсак та, ул һәр вакыт сабыр иде. Дәресен дә аңлатты, тиешле тәрбия дә бирде. Бик рәхмәтлебез һәм хөрмәт итәбез дип сөйләде Динара. Башкаручы октябрь аенда лаеклы хитта яшьлек дип аталган җырына клип тәкъдим итә. Бергәләп карыйк. Кайтыр идем яшьлегемә, белсәм әгәр юллары, сөеп кочып алыр идем, әгәр җитсә кулларым. Яшьлегемә кайтыр идем, табылсам тапкырларым, сайлар идем мәхәббәтле юлларның такырларын. Яшьлегемә кайтыр идем, табылсам тапкырларым, сайлар идем мәхәббәтле юлларның такырларын. Кайтыр идем яшьлегемә, ташулар ташыганда, язгы бәхет мәхәббәтнең тәрәзен шакыганда. Яшьлегемә кайтыр идем, табылсам тапкырларым, сайлар идем мәхәббәтле юлларның такырларын. Яшьлегемә кайтыр идем, табылсам тапкырларым, сайлар идем мәхәббәтле юлларның такырларын. Кайтыр идем яшьлегемә, чылтыр чишмә янына, язның ямьле бер мәлендә, кош сайраган чагында. Яшьлегемә кайтыр идем, табылсам тапкырларым, сайлар идем мәхәббәтле юлларның такырларын. Яшьлегемә кайтыр идем, табылсам тапкырларым, сайлар идем мәхәббәтле юлларның такырларын. Яшьлегемә кайтыр идем, табылсам тапкырларым. Киләсе катнашучыларыбыз җырлы гаилә генә түгел, ә трио. Октябрь аенда лаеклы хитка Ләйсән Гыймаева, Булат Бәйрәмов һәм Таңсылу килеп кушыла.
Бу гаилә укытучы һөнәре белән шулай ук тыгыз бәйләнгән булып чыкты. Беренчедән, Булат та Ләйсән дә укытучылар нәселеннән. Булатның дәү әтисе география, дәү әнисе татар теле һәм әдәбияты укытучысы булган. Әтисе тарих укытучысы һәм мәктәп директоры була. Әнисе исә рус теле һәм әдәбиятын укыткан. Ләйсәннең исә дәү әнисе татар теле һәм әдәбияты укытучысы, әнисе математика укытучысы булган. Гел укытучылар. Икенчедән, Булат һәм Ләйсән үзләре дә педагоглар. Алар нәкъ менә шушы һөнәрне үзләштергәндә университетта танышалар. Димәк, укытучы һөнәрне аларны кавыштырганда әле. Ләйсән Гыймаева, Булат Бәйрәмов һәм Таңсылу безнең хит-парадта «Калсын күңел яшь булып» дип аталган җырларына клип тәкъдим итәләр. Карыйбыз. Yok Туктале, сен кашан кызларың белән сөйләшергә уйлыйсың? Үсеп биттеләр бит инде. Нәрсә турында сөйләшмәсе мин алар белән? Ничегендә нәрсә турында? Егетләр турында, булачак ирләре турында. Син белән турында сөйләшләрме соң? Сөйләшсә әйбәтрәк булыр иде әле. Аллага шөкер сөйләшмәгәннәр. Күз алдына китер. Менә Таңсылу кайтып, әти, әни, мин кияүгә чыгам дип әйтсә, нишлисең? Әйтмә инде. Әти, әни, сәлам. Мин кияүгә чыгам. Кияү кем булачак, кызым? Тиздән күрерсез. Мин аны кунакка чакырдым. Әлегедәй күңелемдә яп-яшь идем мин үземдә. Әнә синең шикелле. Теләвең бу ни әйтергә, әллә йөгерепләр генә. Узак гомер дисеңме? Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып. Берәү генә бит ул гомер, калсын күңел яшь булып. Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып. Ничә яшьләргә җитсәк тә, калсак иде яшь булып. Исләрем китеп йөримен, бигрәк шаян инде үзең. Көләсең гел юкка да. Их сине дә үз яшемә кайтарасыларым килә. Бер сәгатькә булса да. Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып. Берәү генә бит ул гомер, калсын күңел яшь булып. Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып. Ничә яшьләргә җитсәк тә, калсак иде яшь булып. Бездә синең яшьтә балам, бер дә кимен куймаганбыз. Юләр идек үзебездә. Шаян булу кызык табу, бераз юләр булып калу. Ярыйдыр ул һәркемгә. Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып. Берәү генә бит ул гомер, калсын
яшьләргә җитсәк тә, калсак иде яшь булып. Кадерлем, ул хәтле борчылмалы. Бәлки кире уйлар. Әти, әни, борчылмагыз. Мин бит шаярттым гына. Әти, әни, сәлам. Мин кияүгә чыгам. Таныш булыгыз. Сезнең булачак кияүгез Эдик. Исәмесез? Эдик. Хит-парадның октябрь айы катнашучылары белән таныштык, мотор җырлар тыңладык, кунакларыбыз белән аралаштык. Шуның белән бүгенгә лаеклы хитны тәмамлап торык. Үзегезгә ошаган җырлар өчен тавыш бирергә онытмагыз, дуслар. Фикерләрне Мәйдан телеканалының ВКонтактедагы рәсми төркемендә кабул итәбез. Тапшыруны әлбәттә котлау сүзләре белән тәмамлыйсы килә. Без барлык укытучыларны һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Сезне яратабыз, хөрмәт итәбез. Сезнең алда баш иябез. Сез иң гүзәл кеше икәнсез. Төгәл бер атнадан шушы вакытта лаеклы хитта күрешербез, дуслар. Исәнлектә очрашыйк.